Хәерле кич. Кешене язмыш койларга гына илтеп ташламый. Яшьлегендә кеше барында ул бәхет эзләп, читкә чыгып китәргә дә курыкмый. Бәхетле тормышны читтә карармын дип уйлый. Әмма соңгы берничә ел эчендәге үзгәрешләр илебезнең таркалуы азмы-күпме кырылган бәхетне дә җимерде. Ватаннарын эзләүче мөхаҗирләр барлыкка килде. Кем ул мөхаҗир? Бәхетлеме ул? Бүген әйбәт-гайбәт студиясендә шушы халык турында сөйләшәбез. Исәнмесез? Илфат, сез бик дөрес әйттегез. Ватаннарын дип күплек санда әйтеп. Чыннан да ватаннарын эзләүче мөхаҗирләр. Ватан берәү генә һәм ватан туган ил генә була ала дисәләр дә, мөхаҗирләр өчен бу кагыйдә түгел гадәттә. Ватан буласы дәүләт үзе хәл итә. Кирәкме бу мөхаҗир, әллә юкмы? Сагынып кайтып та сине кабул итәргә теләмиләр. Яшәрлек шартлар калмасын өчен төрле сынаулар оештыралар икән. Качак түгел, килмешәк итеп сизәсеңдер шул үзеңне. Һәм бу илне ватан дип әйтүе ой-хой кыенрактыр. Узган тапшыруыбызда без качаклар һәм мәҗбүри күчеп кайтучыларның статусы, дәүләтнең шул мигрантлар хисабына демографик кризисны хәл итәргә омтылуы турында сөйләштек. Эше кешеләр безгә кирәк, әйне кирәк булгач без аларны каршы алырга тиештер, аларга шартлар тудырырга тиешбез. Без инде бүгенге очрашуыбызда шушы икътисади проблемалар турында түгел, бәлки сәяси һәм психологик проблемалар турында сөйләшергә җыендык. Менә калса, мин бик күп кайткан кешеләр белән аралашканым бар, аларны каршы алучылар белән очрашканым бар, аларның күршеләре белән сөйләшкәнем бар, һәм менә ике арадагы аңлашылмаушанлык бар кебек тоела. Кайтучыларны мондагы җирле халык аңлап бетерми төсле. Аларга негатив карашта кебек тоела миңа. Бәлки мин ялгышамдыр. Башта шушы сорауга ачыклык кертик әле. Монда без шуны күз алдында тотарга тиеш. Кайта торган кешеләрне һәм монда яшәгән кешеләрне ничек иттереп берләштереп, аларны якынлаштырып, тормыш юлларына куяр мәсьәләсе. Бик авыр. Ике арада аңлашмаучанлык бармы? Кайбер җирләрдә ул әйтергә кирәк, кайта торган кешеләргә бик яхшы карап ярдәм итәләр. Шундый авыллар, районнарда бар, урыннарда бар. Шул ук вакытта масса күләмендә китереп алсаң, кайта торган кешеләргә булай икенче сорт кебек иттереп карау мәсьәләләре бигрәк тә инде менә бу административ чиновниклар арасында бик каты таралган. Менә килмешәк тегеләр белән сүз әйтә дигән сүз, ул кайсы вакытны ул уйлап та әйтә торган сүз түгел ул. Аннан соң кайткан белән килгән монда яши торган халык арасында ул бик сирәк очрала. Ләкин кайчакны әйтеп куялар, монда кайттылар дигән сүз әйтүчеләр бар. Ләкин аны уйнап та әйтергә мөмкин, чынлап та әйтергә мөмкин. Монда әйткән кеше аны уйнап әйтсә, тегендә кайткан кеше аны чынлап үзенә кабул ителә. Кайткан кешеләр бар, килгән кешеләр бар. Һәм менә шушы кешеләргә безнең җирле халыкның мөнәсәбәте. Күрә алмаучылык бу ни өчен килеп чыга? Мин менә шуны гына әйтмәкче булам сүзне озакка сузмыйча. Бу минем өлешемә керә. Кайткан кеше, килгән кеше минем өлешемә керә дип шикләнүдән бу. Ул шырак бармысың? Әлбәттә, ниндидер күләмдә ул да бар. Ләкин ул кайткан кеше инде өлешенә керим әле, басып алыйм әле моны, агрессор булыйм әле дип кайтмый инде ул. Барыбер өлешкә кергә мәҗбүр була, тиеш була. Шул кайберне без Татарстанда гына түгел, башка вакытларда да күзәтәбез. Әнә 50 елларда Ташкентта җир тетрау булды, бик көчләйме. Ташкент бөтенләй җимерелде. 66-нчы, гафу. Шуннан соң инде анда бөтен илдән, бөтен Советлар Союзыннан шушы Ташкентта тиргезергә бардылар. Дөрес. Һәм анда тиргезгәннән соң анда фатирларны шунда яшәүчеләр түгел, килгән кешеләр алды бит. Күпчелеге яртысыннан артыграк барган кешеләр алганнар, төзүчеләр алганнар. Менә бу инде аларның өлешенә керү дигән сүз. Шулай булгач мин аларны күрә алмыйм әлбәттә. Әгәр Татарстанга, минем Татарстаныма кайтып минем өлешемә керәләр икән, мин аларны яратмыйм. Әгәр алар ярдәм сорап кайталар икән, мин аларны яратам һәм ярдәм итәм. 500-600 мең шәһәрдә яшәгән Ташкент җир тетрәгәннән соң 2 ел эчендә 2 миллионга әйләнде дә калды. Россиядән килеп тулды халык. Беренче, менә безгә кайткан кешегә инде урнашу өчен нәрсә кирәк? Гражданлык кирәк, име? Гражданлык алу статусы, үзебезнең илебезнең тулы хукуклы гражданы булу кирәк, име? Менә бу мәсьәлә ничегрәк хәл ителә һәм аның нинди проблемалар бар бу нисбәттән? Biz аларны ике төрлегә аерабыз. Эшкә килүчеләргә гражданлык алу кирәкми. Алар монда килгәч,
эш бирүче аларга рөхсәт ала, аннан соң бу эшкә килгән кешеләргә эшләү өчен рөхсәт алына, алар 1 ел дәврендә эшлиләр дә кире кайтып китәргә тиеш, яңадан тагы шулай эшләргә тиешләр. Безнең Татарстанга чит төбәкләрдән килергә теләүчеләр күп. Менә соңгы 10 айда законлы рәвештә генә регистрация алган 71 мең чит ил гражданының исәпләнә безнең. Бу узган елга караганда 14 меңгә артыграк. Узган елга караганда шушы чор белән. Безгә кайтып гражданлык алырга теләүче кешеләрнең саны тоже арта, ел сайын арта бу саннар. Бу 10 айда безнең Татарстанда безнең хөкүмәтебезнең гражданын алган 11 мең кеше бар. Бу узган елга караганда 33%-ка артыграк. Закон нигезендә кеше гражданство алгынчы башта алырга тиеш вакытлыча яшәү статусы алырга тиеш, временное проживание. Менә шуны алганнан соң ул бирә гражданствога. Закон нигезендә белгәнегезчә гражданство 6 айда үтәлергә тиеш, алынырга тиеш, әгәр дә аның бөтен кагазлары, документлары дөрес икән, временное проживание тоже 6 айда булырга тиеш. Телевизор караучылар булса, аларга әйтергә мөмкин 291 23 63. Менә шушы номерга шалтыратып, безнең Татарстанга килгән һәрбер кеше гражданство алу буенча, эшкә урнашу буенча, даже үзебезнең гражданнарга загранпаспорт алу буенча нинди мәгълүмат кирәк, менә шушы номерга шалтыратып. Эш вакытында әйтсәгез? Эш вакыты иртәнге 9-дан кичке 6-га хәтле. Ял көнне дә эшләмиләр. Мондый эш вакытында була. Эльза, әйтегез әле, сезгә менә ниндирәк ялгышлар белән очрашырга туры килә, ниндирәк проблемалар белән очрашырга туры килә. Сез инспектор буларак инде турыдан-туры шушы мөрәҗәгать итүчеләр белән эшлисез бит инде. Дөрестән дә бик күп проблемалар килеп чыга. Безнең эштә чит ил гражданнары белән ничен дисәгез, вакытында документ алмаганнар, вакытында мөрәҗәгать итмәгәннәр безгә. Паспортларның сроклары биткән вакытта мөрәҗәгать итәләр. Менә шундый вакытлар була. Алар бездән ярдәм сорыйлар. Аннан соң алар монда балаларын алып киләләр. Алар монда килгәндә балалары кичкенә була. Алар монда килгәч, әлбәттә үсәләр. Аларга 14 яшь тула. Аларга паспорт кирәк балаларына. Әмма ләкин кулларында бер документ юк. Менә шундыйрак проблемалар килеп чыга кай вакытта. Шул проблемаларны чишергә без тырышабыз, бүтән кешеләребезне куеп. Үзләренә гражданство алган вакытта балаларын кертергә оныткан кешеләр дә бар. Ул вакытта инде менә бала 18 яшь тула, аны мәктәптән экзамен бирергә кирәк, экзаменнан соң институтка укырга кирергә кирәк, гражданство юк. Менә моның проблема була. Хөкүмәт тарафыннан безгә бит куелган билгеле күләмдә документлар булырга тиеш. Әгәр дә шул документлар булмаган кинче гражданство бирелсә, ул гражданство дөрес бирелгән дип исәпләнми. Шуның өчен күпмедер күләмдә безгә эшләргә туры килә. Кай вакытта теге дөреслекне әйтеп, килгән кеше бит ул ниндер ярдәм итеп, миңа булышырлар, ярдәм итәрләр дип килә. Кызганычка каршы, без ярдәм итәбез инде, кемнең тиешле документлары бар. Ул документларны каян алырга була, без шул юлларны күрсәтәбез. Иң төп документ проблема булып тора торган, кай вакытта күп кешеләр аңарда мөрәҗәгать итмиләр. Аның судимысы булганмы, юкмы, менә бу справканы кайту кирәк. Правда, біз соңғы вакытта инде хәзер кешеләрнең үзләреннән генә сорамыйбыз. Аларга әйтәбез, менә шул справканы туганнарың аркылы, или күршеләрең аркылы соралы, пожалуйста. И параллельно үзебез хат язабыз дигәндә. Аның турында судимыз бармы? Хөкем ителгән булса, инде гражданлык алу мәсьәләсе кыенлашырга мөмкин. Кыенлаша, да. Безнең бит инде һәркемнең үзенең хукуклары бар. Менә нинди хукук бозуларга юл агырга туры килә? Менә сезгә, сезнең оешмага нинди сораулар белән ешрак мөрәҗәгать итәләр? Чит ил гражданнарыннан һәм илекеге союздаш республикалар гражданнарыннан мөрәҗәгатьләр килә. Бу мөрәҗәгатьләрдә алар Россия Федерациясендә үзләренең хокукый хәлләрен документлаштыру һәм законлаштыру турында документларны вакытлыча иясе бер үзлексез яшәү өчен әзерләгән чорда аларны пенсия белән тәэмин итү проблемаларын күтәрәләр. Аның бер нинди хокукы юк. Әле ул үтмәгән регистрацияны да Шундый бер шыр була, әйме? Әйе, шундый шыр.
И шул вакытта ул кайда гына барса да, аңар башкача карыйлар. Ул вакытта аңар сорашырга туры килә безнең чиновниклар белән, урындагы эш башкаручы бу хукукларын, шул ук вакытта ул әле үзенең хукукларын белмәде. Аңар белән бу яктан ярдәм итүе шул чорда бик вакытлы. Һәм менә алар күбесенчә безнең оешма, менә шу иҗтимагый оешма күчеп качып кайтырга мәҗбүрләгән кешеләргә ярдәм итү ягыннан безнең аерым юрист эшли бу мәсьәләләр буенча. Менә бу форсаттан файдаланып әйтеп үтәсем килә. Biz bu işni olub barabız 92 yıldan başlap, indi bik köp kişilerge, ailelerge yardım ettik. Hozirda davam etamiz buşlay. Yardım etadi buşlay bu qayta turgan kişilerge. Bizning respublikada boshda ol bizning Ichki ishlar ministrligi bilan ikisi arasında gına kelişib tuzilgani, so'nggi vaqtda hozir endi Ministerstvo ekonomika, Ministerstvo trуда, MVD, bizning UFMS и ANKO. Biz ana ANKO deb anglatamiz. Bu Dom Дружбы народов. Ул аны барабызда bilamiz. Анда бар Ассоциация национально-культурных объединений. Менә шуның белән 5 яклы килешү безнең республикада төзелгән. Монда килешү башка җирдә юк. Әле миндә менә информация бар. Самарадан безнең Самара өлкәсеннән безгә килә икән безнең правительствога делегация. Шул делегация шунда кызыксынып сорау куйган. Менә шул АНКОны и АНКО янында безнең эшли Центр социально-правовой помощи мигрантам. Күп вакытта менә эшкә килүчеләр шундай теге хукуксыз хәлгә килгән вакытта мин һәр вакытта чагыштырам, бер ишектә язып куйган МВД, ФМС дип язып куйган, икенче ишектә Центр социально-правовой помощи мигрантам. Теге килгән мигрант МВД ишеген ачмый ул барыбер. Ул барыбер теге ишекне ачачак. Менә шуның өчен инде булар аркылы соңгы 3 елда эшли инде. Бу безнең булар аркылы бик күп кешеләр уздылар. Кемнең документы юк, кемне эш бирүче ялганлаганда куып чыгарган зарплата бирмәгән. Шул вакытта аларга обращаться итәләр, алар буларга ярдәм итәләр. Менә димәк инде чынлап торып ярдәм кирәк бу кайтучыларга, килүчеләргә. Шәхсән үземнең тормышымнан беләм, туганнарыбыз шактый иде Үзбәкстан җирендә, һәм алар кайттылар, күченеп кайттылар һәм бөтен байлыкларын тегендә калдырдылар һәм яртысын юлда югалттылар. Һәрбер таможня аларның талап кала. Россия таможнясыннан усаларак таможнялар безнең чит республикаларда, Казакстанда бик күп ришвәтләр биреп кенә котылырга туры килгән, мәсәлән, менә Совет кайтучы туганыбызга. Һәм алар инде монда кайткач, тагын бер шарт, аларның рус телен белүе дә шарт бит, әйме? Гражданлык алган вакытта бу да исәпкә алына бит. Шулаймы? Исәпкә алына. Һәм безнең Казанда, Казан дәүләт университетында шушы аларның рус телен белү дәрәҗәсен ачыклый торган, имтихан кабул итә торган үзәк бар. Безнең хәбәрчебез шул үзәктә булып танышып кайтты. Башта шул сюжетны карыйк. Гражданлык алу өчен Россия территориясендә даими рәвештә 5 ел яшәүдән тыш рус телен белүгә имтихан да тапшырырга кирәк. Имтихан тест рәвешендә уза. Аның нигезендә кешенең рус телендә укый белүе, хат яза алуы, сөйләм теле, лексик һәм грамматик кагыйдәләрне белүе шарт. Имтихан бирү түләүле. Стоимость составляет 2100 рублей. Ленин кайсы елларда Казан дәүләт университетында укыган, яисә Бөек Ватан сугышы кайчан башланган? Әлеге һәм башка сорауларны Мәскәүдәге Халыклар дуслыгы институты белгечләре әзерли. Дөрес җаваплар 65%-тан артмаса, имтихан тапшырылмаган дип исәпләнелә. Һәм Россия гражданины булырга теләүче янәдән тест сорауларына җавап бирә. Моның өчен аңа кабат түләргә кирәк булачак. Если человек не сдал из 5 тестов 2 или 1, он имеет право за соответствующую плату в процентном отношении эти 2 теста пересдать. Если же он не сдал все 5 тестов, то тогда он за полную плату проходит это тестирование.
Узган ел чит ил гражданнары белән тест үткәрү үзәге 139 кешедән имтихан алган. Быел нибары 19 кеше тест узган. Бу гражданлык алу буенча законнарның гадиләштерелүе белән бәйле. Гамәлдәге законнар буенча тестны илебезгә 2002 елга кадәр кайткан кешеләр генә бирә. Чит ил кешеләренә мөнәсәбәт бездә төрле. Казан урамнарында үткәргән сорашу шуның дәлиле. Сораштырган 19 кешенең бары 4-се генә чит ил кешеләренең Татарстанга кайтуларын хуплый. Калган респондентлар исә аларның илгә кайтуларына каршы. Җайсыз алар белән мәшәкатьлеләр, үзләрен тота белмиләр, бик каты кыйты сүзләр әйтәләр, транспортта жол бирмиләр олы кешегә. Хәзер полный. Алар менә монда хозяиннар. Бирәгә кирәкләре аларның. Здесь они, как бы, ну все равно у них отношение к нам не очень хорошее, как бы. Мне не нравится то, что они живут здесь. Шушы үзәк эшчәнлеге белән миңа гыйнвар аенда танышырга туры килде, чөнки бу вакытта безнең Үзбәкстаннан кайткан бер туганыбызның уллары имтихан тапшырырга тиеш булды һәм уланы тапшыра алмады. Консультациягә бер көн кала консультациягә барганнан соң ул көлеп кенә кайтты. Анда шул кадәр гади сораулар, җиңел сораулар, икенче көнне кайтты, тестны үтә алмаган. Шуннан соң мин шалтыратам, нәрсә булды икән дип. Мин чөнки бу җегет рус мәктәбендә укыган, рус училищесын төгәлләгән, һәм ул татарчада рәтле башлый белмей, үзбәкчәдә сөйләшә алмый. Бары тик рус телендә генә аңлаша. Мин сорадым, ул кайсы телдә аңлашасың, кайсы телдә сөйләшә? Шул вакытта тестны үтә алмаган. Һәм анда менә сезгә бер сорау, ул шушы сорауга җавап бирә алмаган. Менә хәзер телефон автоматлары бар бит, алар бик сирәк кенә булса да бар. Без алардан еш файдалана идек. Телефон автоматына килгәннән соң, шалтыратыр алдыннан башта трубканы аласыңмы, әллә карточканы тыгасыңмы? Ул башта карточканы тыгасың дигән. Баксан, анда трубканы аласы икән башта. Мин бу әйберне мин үзем дә менә шушны соңына белдем. Чөнки бүгенге көндә кисә телефоннары һәрберебездә менә шушындый сораулар. Әнирабый, аңлатма бирегез әле. Монда телне белү мәҗбүри. Шуңа күрә тешләр дә шуңа туры килергә тиеш. Монда менә бер әйбәт нәрсә әйттеләр, теге килүчеләр турында, аларның әхлак ягы азрак аксый. Менә гражданлыгы булмаган кешенең ул әхлак ягы чынлап та. Чөнки әхлак ул ил белән бәйле, гражданлык белән бәйле. Әгәр дә аның тиешле документлары булмый икән, ул вакытны әхлак ягы азрак аксый. Мин моны үзеннән чыгып әйтә алам. Аксарга мөмкин дип әйтә. Аксарга мөмкин, әйе. Менә элекке вакытта армияга алалар иде, документларны алып калалар иде, син поездда теге хезмәт итү урынына кадәр барасың иде бер документсыз. Менә шунда ниндидер бер хисләр бар иде. Мин хәзер бер кемдә түгел. Мин хәзер теләсән инде җинаять эшли алам, чөнки мине белмиләр, дитмиләр. Менә шундый төрле фикерләр килә торган иде. Ягъни монда бик әхлак белән бәйле бер әйбәт фикерне әйттеләр. Нәрсә соң ул гражданство? Гражданство закон нигезендә билгеләнә. Һәм менә бары тик менә шул кешеләрнең хокукы һәм бурычлары белән ул шушы илгә тулысы белән бәйләнгән очракта шушы илнең гражданины дип санала. Менә бу билгеләмәсе гражданство дигән сүзнең менә шушы хокукый һәм бурыч бәйлелеге шул ил белән. Һәм монда Әнир әфәнденең әйтүе дөп-дөрес кеше бары тик хокук ягыннан бурычлы булырга да һәм шул хукукларның үзе файдасына куллана алырга мөмкинчелеге булган очракта гына ул гражданин булып туала. Гражданин булып саналалар. Шәхсән мин үзем менә шушы тестны, менә шушы сорауларны мин күчеп кайтучы булса, үземә шәхсән кимсетү дип кабул итәр идем. Бу нинди дә булса кимсетү дип кабул итәр идем. Бу нинди дә булса халыкара конвенцияләргә, башка нәрсәләргә туры киләме соң? Мин халыкара конвенцияларга туры килә, чөнки башка илләрдә дә шундый ук мәсьәләләр кулланып, бик нык бит үз илләренә кертер алдыннан бик нечкә иләкләрдән иләү кулланыла. Безнең демократия әйткәнгә карап, демократик принциплар ул әле бөтен нәрсәдә эшләргә мөмкин дигән сүз түгел. Кешеләр нинди дә булса бер тәртипкә буйсынмаган очракта, безнең әгәр дә буйсынмыйлар икән, безнең планета күләмендә хаос булыр иде. Кешеләр бәлки шуны көйләп торучы законнар булмаган очракта, бәлки ул законнар формальдадыр, бәлки алар бюрократиктадыр, бәлки алар бик камил дә түгелдер, ләкин алар законнар һәм алар шуны бер күләмдә, кирәкле күләмдә көйләп торалар. Әгәр дә тел белмәсә, ул кешене ишетәләр соң, аның язмышын чык була.
Ул кабат-кабат имтихан бирә, кабат-кабат имтихан бирә һәм һәр биргән сайын акча түли. Әвет чит илләрдә тел белмәгән кешеләргә тел өйрәтәләр башта. Безнең бюрократик аппаратка менә шушы курслар аркылы бюрократик аппаратыбызга нидер акча эшләргә җирлек кала. Чөнки кеше кабат-кабат килеп имтихан тапшыра, тест тапшыра, инде түз алмагач, бару җаен таба уланың. Башкача. Илфат, ялгышмасам, ул курсларны өйрәнү һәм мөмкинлекләр бар. Бары тик менә шушы илгә килгәч, үзеңнең милли оешмаңны табып, шунда барып, шунда тел өйрәнергә мөмкинлек бирәләрдер дип. Менә мондый оешма, мондый курсларны алда әйтеп киткәнемчә, безнең халыкара дуслыгы йортында, Анкода ул оештырылган. Шул ук Центр социально-правовой помощи хәзер оештырачак башка төрле кем тели, аерым шунда рус телен белергә. Аннан соң бу рус телен белү гражданлык алган вакытта бит ул безнең Берләшкән Дәүләтләр Берлеге илләреннән килгән кешеләргә кирәкми. Ул кирәк безнең бу курсны узарга чит илдән теге дальний зарубежьдән килгән кешегә. Аннан соң аны белү ул чит илдә, ул, например, Афганистаннан килгән, или каядыр башка җирдән килгән, без бит карарга тиеш түгел, аңар как будто без моңар дополнительный какой-то эш бирәбез. Урыс телен күпмедер күләмдә белү, аңар бит алга таба яшәү өчен, аның үзенең хукукый якларын яклау өчен кирәк, аңар кирәк бит ул. Безнең хөкүмәткә кирәкми, ул аның үзенә кирәк бу урыс телен белү. Тагын да килешеп бит алмыйм. Әлбәттә, менә шушы тест белән килешеп бит алмыйм. Чөнки тагын бер өстәмә бар. Телге мәсьәләсе генә түгел, монда экзамен бирү ягыннан. Тагын әле тарих һәм хукуклык турында, то есть эш монда фән буенча алар шундый иктихам тотарга тиешләр. Әле менә бүгенге көндә дә тел буенча гына да. Тагын ике монда фән китереп куйгачтан тагын да зур авырлыклар килеп чыга. Тагын каршылыклар килеп чыга бу кешеләргә. Акча түләргә кирәк. Нидәргә кирәк? Хәзерлек юк. Шуңар күрә халыкны яхшы кайтарыр өчен без монда үзебезнең эшләрне куярга тиеш, аларга ярдәм иттек. Үзәкнең эшчәнлеге белән таныша башлагач, мин инде менә шушы энем буенча тагын аларга мөрәҗәгать итәргә туры килде һәм мин алардан сез университетка кабул итәсезме ул җегетне? Әллә ул безнең эшче кеше һәм безгә эшче кешеләр кирәк. Менә ул кайтты, безнең хәзер эретеп ябыштыручы булып эшли, әйбәт кенә урында эшли. Ул бик яхшы һөнәр иясе, кирәкле һөнәр иясе һәм ул предприятиегә дә бик кирәкле кеше. Менә шушы кешегә гражданлык алу бик зур проблемалар туды, менә шушы тел аркасында гына. Безнең тапшыруда Равил катнаша. Сезнең хәзер нинди проблема? У меня проблема лицо без гражданства. Так как мне исполнилось уже 19 лет, 18 лет у меня должен был бы паспорт узбекский, либо российский. А мне ни того нету. Почему? Почему не получили? Во-первых, из-за того, что мы когда сюда приехали сначала в деревню. В деревне жили. Значит, это председатель совхоза все обещал, сказал, все сделает. В каком году приехали? Сколько лет тебе было, когда приехали? Ну, лет 12 мне было. Кемнәр белән яшисез? С кем живете? С родителями? Аларның гражданлыклары бармы? Нет, российского нет гражданства пока. Хаман российский гражданство алмаган кенче яшиләр. Да. Ялгышлык сөйләр алар. Бу мәсьәләне Равил барыбер кайткач әтиянигезгә сез әйтергә тиеш. Алар безгә әтияниләрен белән сез безгә килергә тиешләр. Безгә киләсез, без сезнең кулыгыздан нинди документлар бар, шуларны карыйбыз. Нәрсәләре җитми, аны кая ничек алып барып аласын, без сезгә тәкъдим бирергә кирәк. Николай Михайлович, монда кешеләрнең үзләре гаеплеме, әллә безнең бюрократик аппаратмы бу очракта? Хәмдә шул бюрократиябезме? Юк, бюрократия дип әйтеп булмый инде. Алар бит 10 елы, аңар 10 яшь вакытта кайтканнар, 8 ел элек кайтканнар. 8 ел элек кайткач, безнең гражданлык законы 2002 елны кабул ителде. 2002 елга хәтле гражданство алу бер стакан су эчү белән бер ел. Күпмедер күләмдә. Ул вакытта кирәк булмаган. Значит, ул вакытта тикшерүләр дә аз булган. Равил кебек кешеләр безнең әле арамыз яшәүчеләр бик күп кирәк. Менә шуңар күрә мин инде бу оешманың эшчесе буларак әйтә алмыйм. Алар үзләре гаепле, бу гаептән үзләре чыксыннар дип. Ул гаепне хәзер аларның бу положениеннан чыгарга без ярдәм итәргә тиеш. Алар вакытында бурача ситмәгәч, билгеле күләмдә алар үзләре гаепле. Хәзер бу положение чыгарга без бергә буйдым хәл итә. Алар бит монда, алар китми. Бу проблема хәл итәргә кирәк. Аны хәл итеп булырлык. Илгәрге союз заманындагы психология буенча инде. Ул шул вакытта кая бара рәхәтләнеп җирлек тегендә монда.
95 yıldan başlap 2006-2005 yılga çaklı irkinlep gражданство alу mümkünçülüğü var idi. Hem min əli deytəm, Özbekistan'da yaşayıp, birige koytkan kişiler, min gражданин bula almayın bürüləri, özlerinin gayipleri. Mında bir kimle de gayipləsi yok. Elle koydan ellerse ezlep yürüsü yok. Çünkü Özbekistan'da, ilçehanede, çiratta turgandan soň, vatandaş bularga mümkünçülük var idi. Mene şulu Nikolay Mikhailovich aytgancha, onda tekşirələr idi. Sen sudda bulmadın mı? Jinayetçilik kılmadın mı? Sen tegende onda şir bilen hasta tügülsün mü degenge spravkana şunda varga mümkünçülük var idi. Şuna göre Özbekistan'dan koytup min gражданин bularga tiyişmin diyen kişilerge köbesin min elde etemindi. Onlar gayipli. Ne için biz mene koytuşlarını bik önep jitkir almayız? Yurtum boşlarıga mümkün. Mene şu Özbekistan'dan kişi koytup kirmesin. Mene şunday qaraşlar da var bizning orada. Mene aytınız öyle. Siz indi neçe yıl yaşaysınız değil mi Respublikada? İyi. Mene sizge neçe gerek münasebet? Bütün kişide bir sıfatta deyip ete olmayayım. Ama lakin halkta nindir bir koraş var. Kilgen kişi şınapta ele getirgen sıfatta onlar ya bandit, ya afyonçu, ya nerse degan sıfat koraş var. Ama lakin biz kilmişek. Ana bizning xabarchimiz da uramda işragan 19 kişinin döksegine koytsınlar degan. İyi. Ol belki aytgandir, ol tege bozorda sotgan Azerbaycan hem başka millet halklar turunda belki aytgandir. Ama lakin atab etmegəs, milletini atab etmegəs, ol bizning adresa kilip diye, bizge kilip diye. Şuna göre kim ayta olaydı, meni üst tugan ilime koytmasın deyip. Çünkü tugan ilde şıpşık da ölmediler. Ondan ikinci bir mekal var, şit ilde sultan bulunsa özünde oltan buldu. Mine bu mekalini min buxumu men alıp taksar edim. Şit ilde biz sultan bulup yaşagan edik. Amında şınapta oltanga aylandık endi. Demek siz ükinesiz geri qaytqanıgıga? Men ükenem dep aytamın. Menin qo'lim Allohga şükür bilim ala, yuqori o'quv yurtida o'qiy. Men ükenmem. Bir vaqtda da kişinin öz yazmışın Xudoy Teala'dan kelgan yazmış, onu biz öterge tegishmiz. Geri ketasiz kelmeymisin. Bo'lgan vaqtlari bor. Bo'lgan vaqtlari bor, nechisisin? Yazmış bizni shulay ketirib tireges, tüzəbiz, yaşayız. Belki malda kunda Nikolay Mikhailovich yerden bilen fatırı da bulup veririz, Allah'a verse. Amin Allah'ım. Mene şulguna. Ümitsiz şeytan gınadı. Ümitimiz var. Hazret Şımanda bu yazmış mısın? Nerse bu? Bu dersten de biz Müslüman kişi olarak takdir yazmışka şanabız. Peygamberimiz aytgancha vel qadari hayrihi ve şerrihi, yani takdirдің var yaxşısı da yamanı da. Ama mene şu takdir yazmıştan uzmuş bir nişikte kişi uza almış şu takdirin yazmışın. Ama da lakin mene şit tibetlerge gitken Tatarlar geri üz yaklarına eğlenip kaytığı elbette eybet. Ama mene başka millet kişileri, başka millette kişiler mında bizning tibetke kaytıp mındağı gırıf gadetlerini bilip kaytsınlar idi. Mındağı nişik tertiplerini bilip kaytsınlar idi. Çünkü kubesi şu gırıf gadetlerini, mındağı tertiplerini bilmişi kaytıp mındağı özünün tertiplerini kirtirge tırışarlar. Özlerinin gırıf gadetlerini mında kıstırmakçı bulalar. Hem ol bazardağına tügül başka zor kibitlerde de, zor organizasyonlarda da ondan millet vekilleri turunda söyleşebiz. Qaytqan kişiге benim özümün içimde nindidir uy var eken, men onu özüm içinde tutam, onun için beni bireu de cevap qatarta almay. Ol özünün psixologik qarашың, ol özünün senin özünçəligin. Lakin halıq arasına çıkıp, yaki maskulem çaralar bilen başka millet kişilerine, başka sosyal grupada kişilerine, onun dini, onun tili, onun gün görüşü turunda şunga tüze almasızlık, şunga tüze almauçılık, kure almauçılık hem düşmanlık tuduru, tüsmiri bulgan çıkışlar bilen çıkı, o cinayet. Çünkü Rusya Federasyası'nın Cinayetler Kodeksinde 282. maddede ana cinayet deyip tapkan dispozisiya var. Hem onun için cinayet cevaplığı karılgan. Eğer de bu amellerini indi jetekçi bulan kişi özünün urnundan faydalanıp, yaki grupu bilen, yaki de bolsa ul kişilerge qaratan indi de bolsa küç kullanıp başkarılayken, onda indi bitiley ağırrak cezanda hatta 5 yıla kadar ilikten mahrum etü cezası karılgan. Şuna göre ağzını açıp ul kişilerge qarata nigizli nigizsiz
дәлилле, дәлилсез, ул кешеләр, кайткан кешеләр фәлән алар, фәлән төгән алар дип халык арасында чыгып сөйләшүне, яки башка җирдә кешеләр күп тыңлый торган урында сөйләшүнең җинаять икәнен безнең халык белеп торырга тиеш. Бу бары тик психологик проблема гына түгел, бу юридик проблемадыр. Бу халык психологиясының инерцион булуынан килә. Халык психологиясы инерцион, толерантлыкны без хәзерне кертә башладык. Әлеге вакытта менә советлар шурында тушманлык иде, партиячынлык иде, теге партийность менә шул, теге империализмга каршы туру. Шул инерция рәвешендә маташу. Кем язганын мин белмим, кем язган. 30 ел ул шигырьне мин беләм, кызганычка каршы. Татар шагыйрь язган аны 30 ел элек, значит, мин аны яшь чакта үземнең дусларга сөйләп йөридем. Менә шул тарихны буенча менә шул сүз кирәк инде. Берин кызган чакта, берин кызмый калып, сакланыгыз шыксыз салкыннан. Салкын да бит карды яудырып, уҗымнарны саклый шыксыз салкыннан. Безнең шагыйрь язганмы? Толеранс дигән сүзне әйткән вакытта һәр вакытны толеранс дип без ул толеранс түземлелек, чыдамлык дигән сүз. Безнең татар халкы бөтенесенә чыдый. Шулай ук безнең менә толеранс турында мөселман да, татар да бөтенесенә чыдарга тиеш, башка халыклар үзләренчә генә яшәргә тиеш шуга. Без Үзбәкстанда торган вакытта, Урта Азиядә Үзбәкнең 10 баласы үсә, Таҗикның ул балалар үскәннән соң аларга эш кирәк. Татарны сыгып чыгардылар. Алар монда кайтты. Һәм монда кайтканнан соң алар татарлар шулай ук монда тагын түземлек кирәк. Булар анда хәзер монда урысча өйрәнергә тиешле. Казанның үзендә татар ашлары дигән ресторан эшләмәгән вакытта, татар ашлары дигән бер татар чәй дигән җырты бар. Бер шуны булган вакытта 27 грузин рестораны һәм кибеттә грузин исемендә Казанда бар. 30-дан артык әрмән исеме бар. 40-ка якын үзбәк ашлары бар. Татарча берәүдә юк. Татар түзә, татар толерант. Грузин рестораннарын хөкүмәт ачмагандыр бит аны. Алар шул грузиннар үзләре ача. Нишләп татарлар үзләре ачмый икән? Безнең шул ук эшмәкәрләр Урта Азиядә тигәндә монда эшләгән вакытта аларга бер вакытта ирек бирмәделәр татарча бер исемдә дә ачарга. Әле бирмиләр дә хәзердә 50 урында үзбәк рестораны булса, алар инде каяндыр рөхсәт алып эшләгәннәр бит менә, әйме? Ничә татарга отказ бирелде икән рөхсәт сораганнан соң? Ресторан ачам дип сораганнан соң ничә татарга? Менә. Мөмкинчелек бар бигә ул татарның. Аның мөмкинчелеге бармы соң? Менә Фратков әйтте. Сәүдә өлкәсендә диде, һәм менә бу рестораннар тоту мәсьәләсендә чит ил гражданнары милләткә бүлмәде ул әлбәттә. Чит ил гражданнары 2007 елның ахырына хәтле нулгә генә калыр диде. Бу мәсьәләгә бәхәс ачарга мөмкин. Мәсәлән, безнең редакциябезгә дә шушында бер хат килде. Әлбәттә, газетада безнең газетасына аны мин бастырмаячакмын. Ул шул кадәр шовинистик рухта язылган, хәтта анда дөрестлек өлешчә дөрестлек бар. Ул менә нишләп безнең Ширмешән суганнарын анда башка милләтләр шул ук якын безнең илләребездән килеп саталар дигән сорау куя. Без анда барып аларның базарларына сәүдә итә алабызмы дип куя сорауны. Ул ягы да бардыр бәлки. Ләкин без демократик ил төзүчеләр буларак андый сорауны куярга, кычкырып куярга тиеш түгел бездер. Әнирәви, менә бу кешеләр арасындагы менә шушы мөнәсәбәтләрнең, менә син шулай, мин булай, син килмешәк дип әйтүләрнең нигезендә нәрсә ята икән? Бу кешенең үзенең психологик проблемасымы, әллә ил күләмендә җәмгыятьнең авыруымы? Бу ил күләмендә дип әйтергә була. Чөнки милләт арасындагы капма-каршылык ул безнең илгә генә хас түгел, башка илләргә дә хас. Монда ике якта гаепле дип уйлыйм. Чөнки элекке вакытта башка кешеләрне тану, башка кешеләрне игътибар итү ул вакытны юк иде. Менә шовинистик рух монда бик көчле иде. Менә шуннан сакланып калган. Ягъни рус инде үзенең шовинистлыгын күрсәтә, татар шул ук вакытта әйтергә кирәк, татар да үзенең шовинистлыгын күрсәтте. Мәсәлән, чуваш татар телен белә, татар чуваш телен өйрәнергә теләми. Гомумән менә шушы шовинистик ниләр, карашлар ул бик күп булды безнең илдә. Менә шул сакланып килә, шул инерция буенча килә бара. Кеше Үзбекстаннан кайткан ул анда гына татар, монда кайткач ул үзбек, Израильгә барганда ул урыс. Кешегә ничек булса да ул каршы булырга тиеш түгел. Үзенең намерение чиста булса, ул үзенең беренче сорт белеп уйласа, ул барыбер 1 елдан 2 елдан зур кеше булып чыга. Ул шуннан
Үзенең намерение, чисто намерение чыга. Әгәр дә ул үзенең икенче сорт дип уйласа, ул барыбер бер 10 ел яшаса да, барыбер ул икенче сорт калачак. Шуңа күрә мин әйтәм, үзенең уйларында ул кергә тиеш баштан. Татарстанга күченеп кайткач инде рус телен генә түгел, дәүләтебезнең икенче бер телен, ана телен, татар телен дә белергә тиешләрдер. Бәлки шулайдыр, ләкин минем күңелемдә әле менә бер сорау туа. Кем куйган бу таләпне? Татарстанга кайтканнан соң, ягъни Россиягә кайтканнан соң була инде, яки килгәннән соң шушы телне белергә тиеш дип әйбит. Бу бит закон нигезендә каралган. Әйтик, башка илләргә чыккан вакытта менә Израильгә чыккан вакытта, менә чыкканда дип әйтәбез анда. Анда чыккан вакытта 6 ай вакыт бирәләр һәм еврей телен өйрәнергә мөмкинлек бирәләр. Прибалтикада шундый хәл. Бездә менә шушы рус телен белмәгән кешеләргә өйрәтү бармы икән соң, мин шул сорауны куярга теләдем. Ул бит гражданлык конституция статьялар нигезендә, конституция маддәләре нигезендә бирелгән хукуклар дигән сүз бит. Кешеләрнең хукуклары. Әгәр дә шу гражданлык үтәлмәсә, гражданлыгы булмаса кешенең, ул белем ала алмый, һөнәр үзләштерә алмый, ниндидер күләмдә, кайсыдыр бер күләмдә. Аның төп хукукы сайлау һәм сайлану хукукы булмый. Шуның белән бергә башкалар да, әйтик, торак мәсьәләсен хәл итә алмый кеше, эшкә урнаша алмый һәм башка. Менә шуңа күрә без әлеге бүгенге сүзне алып барган вакытта, теге кемгәдер бәрәңге сатырга рөхсәт ителгән, кемгәдер рөхсәт ителмәгән дигән белән генә карарга тиеш түгел бездер. Кешегә чынлап та менә дөнья күләм шәхес итеп карарга кирәк. Безнең илдә күпме кешенең башын мендәргә салып йоклар пычмагы юк. Торак мәсьәләсе буенча нидер эшләнсә дә, әлегә бу проблеманың тулысынча хәл ителә алганы юк. Йортсыз йомран булып яшәүе бик авыр. Фатиры йорты түгел, сыйыныр иле дә булмаган кешеләргә ничектер. Без аларны аңлыйбыз да һәм аңламыйбыз да. Кеше хәлен кеше белми, үз башына төшмәсә диләр бит. Кеше кешегә дус дигән гыйбарәне тагын бер тапкыр исегезгә төшерәсем килә. Кемдер кыен хәлдә калган икән, аңа кул бирү, булышу, бу минемчә иң изге гамәлләрнең берседер. Гомер көзендә күп мехнәтләр кичереп, байлыкларын, сәламәтлекләрен югалтып, читтән кайткан ватандашларыбызга да без җылы карашыбызны кызганмасак, инде кайтучылар бүгенге вазгыятне, биредә яшәүчеләрнең тормышын дөрес аңлап, җирле халыктан яхшырак, артыграк шартлар таләп итмәсәләр, ике арада аңлашу, гармония булса, мондый җәмгыятьнең бүгенгесе генә түгел, киләчәге дә өметле якты булыр. Бердәм булыйк, бергә булыйк, дус булыйк, киләсе җомга кичәрдә дә очрашып торыйк.